Кайрлыки ишемесез хөрмәтле тамашачылар. Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге һәм Башкортстан татарларының милли мәдәни автономиясы канатасында чыгып килүче Ихлас тапшыруының яңа чыгарылышын игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Бүгенге кунагыбыз Россиянең мусульманнарга психологик ярдәм ассоциациясының Башкортстан төбәк вәкиллеге җитәкчесе һәм идарасы әгъзасы, шәхси практик клиник психолог Филюс Яхин булыр. Рәхим итеп кабул итегез. Исәнмесез, Филюс әфәнде? Ничек хәлләрегез? Әйбәт, Аллаһка шөкер, барысы да әйбәт. Бик кызыклы тема буларга ашап тора. Бүген очрашуыбыз гади генә булмаячак, шулай бит? Ярай, карарбыз. Әйе, Филюс әфәнде, менә без бүген сезнең белән бик җитди темага сөйләшмәкчебез. Ислам һәм психология, психология һәм ислам. Әйтегез әле, зинһар, нәрсә ул ислам психологиясе? Ну, гомумән алганда, ислам психологиясе ул исламда булган психологик төрле хәлләргә, төрле вакыйгаларга караш дип әйтәйек. Менә психологияда булган гыйлем исламда бармы, юкмы, шул булганы ислам психологиясе булай дип әйткәндә, шулай дип аңлатырга була. Аңлашылды. Гомумән исламга, ислам психологиясына карата фикерләр бик төрле-төрле. Шул ук мусульманнар да һәр вакытта да нәрсә ул, нинди юнәлеш булсын ди ул, бу дингә туры килми дигән фикерләрдә ишетергә туры килә. Сез нәрсә әйтерсез бу хакта? Психологияның үзен генә алганда, әлбәттә, менә светский психологияда исламга ярамаган әйберләр бар. Аның теге асылында да, төрле метод, технологияларында да ул әйберләр бар, чөнки психология бит ул теге философиядан үсеп чыккан әйбер, шуннан теге гыйлем белән бергә бәйләнештә үсешкән бер юнәлеш бит инде. Шуңа психологияда исламга туры килмәгән әйберләр бар. Әгәр дә без ислам психология дисәк, ул психологияның исламга ярашкан белеме ислам психологиясы була инде. Шуннан бер тагы әйбер әйтәсе килә, ислам психологиясында ул менә ислам сыганакларыннан алынган гыйлем бар. Шуннан менә дөньяны өйрәнеп, кешенең күңелен, аның нәрсә эшләгәннәрен өйрәнгән гыйлем буларак та ул гыйлем булып тора. Ислам психологиясе кешенең нисек уйлаганын, кешенең нисек тормышка карашын, кешенең нисек тәртибен өйрәндеме, ул бит Коръаннан генә алынган әйбер түгел, кешене конкрет рәвештә өйрәнү. Ул тоже ислам психологиясының бер өлеше булып тора дип әйтергә була. Мин сезне дөрес ишеттемме? Димәк, без ислам психологиясен аерым фән буларак карый алабызмы? Әле ислам психологиясе ул үсешеп килгән фән дип әйтәйек. Һәрбер фән ул теләсә нинди фән алсаң да, ул аның үзенең бер теге үсешә торган осоры бар бит инде. Ислам психологиясе бер әлеге көнге ислам психологиясе бер 40-50 ел гына үсешеп бара инде. Беренчә авторын әйтергә була инде, Малик Бадри дигән, ишетеп тә может беләсегездер. Ул инде шул Малик Бадринең әйткән сүзләре бар. Психологлар, мөселман психологлары теге көнбайыш, көнбатыш психологларын психологиясын өйрәнеп артларынан барырга тиеш түгел, ә именно исламда булган гыйлемне өйрәнеп, исламның психологиясына кире кайтырга дигән бер фараз, бер үндәү ташлаган була инде 70-нче елларында. Менә шуннан алып әкренеп-әкренеп менә ислам психологиясе үсешә инде. Әле әйтергә була, күп әйбер, күп нәрсә эшләнгән инде. Менә фән буларак ул үзенең урын эзләп кенә килә. Ул менә ислам фәннәре арасында, менә мин ислам психологиясе миңа урын кирәк бераз дигән күбрәк дип әйтәйек инде. Икенчедән, менә дөнья психологиясе бар бит, анда теге психоанализ бар, бихевиоризм, теге гыйлмиләре. Шуларның арасында менә минем тоже урын бар дип, шул урынны әле билдәләп кенә килә әле. Вот. Нисегерәк булып сыгыр, анысын Аллаһ Тәгалә үзе генә белә. Ну, мөселман психологлары, тырышалар, бездә тырышабыз үзебезсә, вот шулай эш бара инде. Мин сезне дөрес аңладыммы? Димәк, бүгенге көндә ислам психологиясе, мөселман психологиясе диннең бер тармагы буларак та, һәм шул ук вакытта психологияның бер тармагы буларак та үз урын эзләп килә. Әйе, шулайрак. Шулайрак. Менә тутып кына, менә ул
чиста ислам ғилиме деп кенә әйтеп булмый, чөнки ул бит ғилим булгас, теге ну, бүтән ғилемнәрдән дә ала. Менә психология ғилиме бар бит, менә ни өйрәнәләр кешенең тәртибен өйрәнәләр кешенең нәрсә эшләгәннәрен теге механизмнарын өйрәнәләр бит. Ул бит үзен сабыр ғилем, ул бит Коранда бүтән әйбердә ялмаган бит. Да, шул алган ғилем белән Корандагы ғилемне берләштерү, интеграция эшләү, менә шул ислам психологиясының асылы дип әйтерәм инде. Менә шулай, ну минең күз аллауым буенча шулай. Ни тик Коранда генә язылган әйберләр дип менә шулай эшлә, шулай эшлә, ул бит психология да түгел, теге этика дип әйтәйм инде. Әхлак ни, ә психология ул теге практик рәвештә куллану. Но иң мөһиме теге кешенең табигатенә, кешенең күңеленең, эске тормышының асылын караш Коръәннән башланырга тиеш. Ә теге психология ғилемендә булган методлар, технологиялар ул теге өстәмә методлар булып торырга тиеш. Шулай булса, ул менің ойлауымша инде, ул менің шәхси өзімнің қарашым, ислам психологиясы шулай болуға тиіс деп айтамын енді. Қайсы бір психологтардың, ислам психологтардың қарашы екенсірек болуға мүмкін. Вот. Шуны айтам, шуны сенту әлі өсешіп келген ғылым. Түрлі қарашылар бар, кімдер бір түрлірек қарай, екінші түрлірек қарай. Шулардың арасында ең түп юнәліш шулай барлыққа келер деп үмітленемін. Демек, ол түп юнәліш әлігі жоқ. Формулаша ғана. Формулаша, ие. Формулаша. Ул теге нормаль күренеш инде ул. Теге фикхта да, акыйда да төрле карашлар бар бит. Кайсы бер теге конкуренция да бар. Шул ук исламский психологиясында төрле карашлар мүмкин булуы бар инде ансы да. Рәхмәт. Филюсеф әнде, очрашуға әзірләнгәндә, бу теманы ислам психологиясы үзем өчен өйрәнергә туры килде. Һәм минем беренче сорау барлыкка килде. Кайбер урында, һәм сез дә әле үз әңгәмә барышында әйтеп үттегез, ислам психологиясы, мөселман психологиясы дидегез, әйме? Аларның ислам психологиясы һәм мөселман психологиясы ул синонимнармы? Бер-берме ул, әллә соң аермасы бармы? Алай, мөселман психологиясы дип менә теге татарча әйтсәң, ул мөселманнарның психологиясы дигән күп бит инде. Ул теге мөселманлар кеше бит инде. Ул бу безнең сәясәтнең бер вәкилләре. Аларның үзләренең хулкы, карашы, теге үзләрен нисек тотулары бар бит инде. Шуларны ул мөселманнарның психологиясы дип әйтәйек. Вот. Ну, психология мусульман русалап әйткәндә, ә ислам психологиясы ул ғилем, фән төркеме. Ә шуннан бар бит инде исламский психолог, ул теге ислам психологиясы буенча эшләгән кеше, ә мусульман психологы ул ну үзенең теге ышануы буенча мусульман, но ул теге светской психологияны да кулланырга мөмкин. Вот шундый айырманы билдәләр емен. Мусульманская психология деген ни ул теге фәнни ни түгел. Рәхмәт. Һәм беләсең, тагын бер сорау менә бу нисбәттән. Мөселман психологы дигән төшенчәне әйткәндә, ул мөселман психологы махсус рәвештә диндә булырга тиешме, үзе намаз укырга тиешме, әллә соң аның ничә әйтим, күңеле кушу буенча Аллаһ Тәгаләгә ышануы булырга тиешме, ничегрәк менә бу яклап карасак. Ислам психологы дип мин әйдә, ни, айырайық. Мұсылман психология ол теге исламда динде болып, түрлі психологияны қабыл еткен кіші, қолланған кіші бола бетінде, шулай деп айтайық. Ислам психологы, ну, ол бір яқтан исламда динде болырға тейш, ансы, менің мұнда нейім жоқ теге, шегім жоқ деп айтайық. Екіншіден, шол ислам психологиясына Құрән, сүннәт негізінә таянып, шуннан психологияда болған нелеріне камиллаштырып, үзләштіріп қолланған кішіні ислам психологы деп атарға бола. Әмі Алла Тағала ышанмаған кіші мен ислам психологы деген несегінде ол. Өзің ышанмаған әйбіріні қолланып болмай өтіл. Несек мұна? Даже мұна
айыр мына психоанализге ышанмайынса, сен ничек психоанализне кулланасың? Ул теге менің шегем юк, ул психолог кеше нәрсәне куллана, шуңа үзе ышанырга тиеш. Ышанмасаң, ул аны файдасы булмай. А йөрүгә була, мен ислам психологы, мен тегене белән, моны белән, давай ишә, аудын ышанмайсаң, нинди файда китерә аласың син? Димәк, мөселман булып туып, әле туып, белгеч булуына, әле ул син мөселман психологы була аласың дигән сүз түгел. Шуны шулай, ул бит уку кирәк. Бу ислам психологиясын, исламны әйбәт белү кирәк, психологияны да әйбәт белү кирәк. Шуларны берләштереп, камиллаштырып, адаптация эшләп, интеграция эшләп дип әйтәрәм. Шулай дип кулланасаң, вот шунда ни файдасы булыр. Булай гына исламны гына белеп, ислам психологы булып булмый. Психологик белем кирәк. Психология гына белеп, әлмә шунда исламны белеп, тоже мин ислам психологы дип йөрү дөрес булмас. Икесендә әйбәт белергә кирәк. Шунда гына булдырып булыр. Әлбиттә, әле теге талаплар ислам психолог психология ассоциацияларынан талаплар әле яләп кына формалаштырып килә. Менә шулай булырга тиеш, булай булырга тиеш теге теге кадри генә менә шулай дигән теге не талаплар юк әле. Әкренеп, наверное, уже билдәләнер дип әйтәйек инде. Изге салыныр. Әйе, шулай һәрбер әйберенең үз яйы бар бит инде. Шуннан соң менә мөселман психологиясы дигәннән аңларга кирәк, мөселманнар күп, мөселман сүзе үз астында күп милләтләрне берләштерә, этник үзенчәлекләрне берләштерә. Һәм монда сүз алып барабыз икән, мөселман психологиясы турында этник үзенчәлекләргә дә күз йома алмыйбыз бит без. Этник кына түгел, ул исламның үзен генә алганда да төрле тармаклар бар. Кемдер суфилыкка тарта, кемдер икенче төрле капма каршы нигә, аңа бер үк ислам психологиясендә булдыр белән генә нитеп булмый. Кемгәдер теге суфи гыйлменнә булган гыйлемне гыйлем белән килсәң дөресрәк, кемдер бүле теге традицион юнәлеш буенча шулай ул мин бер нисә нидә әле яңарак мәкаләләрдә күрдем. Шулай төрле ислам психологиясе менә ул яктан теге гибки булырга тиеш. Теге монысына да ярарга, монысына да ярарга. Ул дөрес. Ислам төрлерәк икән, ислам психологиясе дә төрлерәк булырга мөмкин дип әйтәген. И шуннан бер бар бит, ул ислам психологлары да бит кемдер бер төрле уй-фикер белән йөртә, исламның бер тармагына тартыла дип әйтәйек, икенче төрле тармагына тартыла, кемдер вообще үсенсе дигән үсенсе тармагына. Һәрберсе үзенең шул белгәннәрен йиткерә бит инде клиентларына да, язган мәкаләләрендә. Ә этник ни ул әйтергә дә түгел, ул теге безнең Идел Урал да яшәгән мусульманнар, бер төрле кавказлар, икенче төрле афган мусульманнары, өченче төрле дип әйтәйек инде. Һәрберсенә теге бер ни белән үлсәү белән килү ул абсолютно дөрес түгел. Шуның өчен ул ягы да бар. Ислам психологиясе әйтәм бит, ул гибкий булырга тиеш. Менә шулай гына булса, ул файдалырак булыр дип әйтәйек инде. Хөрмәтле тамашачылар, бу урында без сезгә кыска гына тәнәфес тәкъдим итәбез. Безнең белән калыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, безнең белән булганыгызга рәхмәт сезгә. Инде без әңгәмәбезне дәвам итәбез. Филюсеф әнде, шушы этник мәсәләләргә тагын бер килеп, сөйләшик әле, дәвам итик әле сүзебезне. Мәсәлән, татар белән башкортның башкортка психологик ярдәм күрсәтү, мөселманнарына ярдәм күрсәтү һәм, мәсәлән, шул ук Чечен халкы, Дагыстан халкы мөселманнарына ярдәм күрсәтү аермасын әйтеп үтсәгезче. Бар. Ничек дип әйтәм, минең үземнең практикадан әйтә алам бит инде. Минең татар башкорт арасында да клиентлар бар, и Кавказдан да бар, чеченнәр арасында да бар, дагыстаннар арасында да бар. Безнең халыкта
бір формаларақ сұраулар туа, оларының екінші түрлірек. И, ну, анысы тіге дүйім алғанда енді. Шынан нелерді, несек түйдек, Дағыстан, Чешен халықларында тіге традиция күшлірек. Нендейдер үлдерінің тіге ғұрф ғадәтләре күшлі, оларының не давление деп әйтсәң дә, олар нығырақ ихтибар итәргә кирәк. Бу халық ябайрақ ул нидә тиге, более гибкий деп әйтәйек, да. Шул шуннан икенчедән мына күп иткән бар Кавказ халыклары белән кайсы бердә бер генә сессия, бер генә осрашуга тырыштырырга кирәк. Ну, алар теге бір келелер де, одақтан екесі, ну, все болды теге, мен аңладым деген көкенде, өзен нәрсәдер ала да, шынан уже келмей. Вот. Шоң үсін, теге, алар білен көп уақыт, теге, как, не, ғуммен, теге, психология уақытында ты сұрау бересің, не бересің, алай төл, көп уақыт, теге, дай мне наставничество деген көк, мына, мен сөйләп бір, шулай шылай, былай шылай, теге, Алар белән шулай гына, шулай тсаң, булай тсаң, әйбәт булар дип генә әйтәсең дә, и шу рәхмәт, мин аңладым. Шундый осраклар күбрәк. Ну, озак кына эшләгән, тоже Кавказ халыклары арасыннан ниләр бар, ну, тоже эшләйләр. Ну, длительная терапия, озайлы терапияда булган ниләр бар тоже Кавказ халыкларыннан. Ну, барыбер теге айырма бар дисәң дә, теге сәбәпләре общий рак инде, дөйем. Бәләкәй сактагы теге травматик опыт бит инде, шуннан әти әнисе белән ауыррак тормышлар ниләр. Шуннан бер әйбер әйткән бар, мына ул безнең халыкта да Кавказ халкы менә икенче йөрдә торса, например, Сибирдә, Мәскәүдә ул проблемалар кискеннәшә. Теге, ну, ничек дип әйтәйек инде, теге ниндидер изоляция мы ул менә теге үзен үзе теге не в своей среде дине. Үзенең мөхитендә түгел бит инде. Шуңа бик теге һәр вакыт бик хаусызлырак, хауфлырак, наверное, тоялар үзләрен теге менә шул үзләренең булмаган мөхитендә шуңа теге теге халыклары икенче төрлерәк формалаша инде кыйын. Монда да үзенеке түгел, Кавказга кайтса да үзе кеше түгел, потому что сөнки нидә сиктерде үскән итегендә дә ул кеше түгел, аның фамилиясы, ни исеме, ни шулай. Ну, теге идентичность проблемалары инде. Менә үзенең нисек Күзаллау, ие, шул. Ул вообще глобаль сұрау бетінде идентичность деген көп. Даже бізде де Башқұртстан, Татарстанда да бар бетінде проблемалар. Келешен. Хәм бұл орында менің сізге тағын бір сұрау бересім келе. Үшірашуға әзірленгенде, шушы дини психология білен ғымымен шұғылленушілер, мүсілман ислам психологиясы білен әйтігі, ғымымен башқа дин әхілілерінің де. Шунда бір жемлеге тұрып келдім. Психолог Леонид Тальпис әйте, психолог ол Аллах Тәғәлә білен клиент арасында юл салушы дей. Сізнің бұл, нешек келешәсіз бұл фикір білен, нешек қарайсыз бұл фикірге? Ну, ниндейрәк уй белән әйткәндер инде ул. Теге христиан динендә бит инде теге посредничество дигән ни бар? Теге арасында торусы ул теге сиркәү ул бит инде как посредник Аллаһ Тәгалә белән кеше арасындагы посредник. Исламда ул әйбер юк. Турыдан туры Аллаһ Тәгаләне аралашабыз. Но юл салусы дип әйтмәсәң, но исламда юл күрсәтүсе, может быть, шулай дип әйтсәң, тек наставник, ничек булай икән татарса, өйрәтүсе дип устоз, на устоз, да. Но ул иң бер генә ул функция түгел бит инде. Ул юл күрсәтергә ярдәм итүсе, наверное. Шул юлны табырга ярдәм итүсе дип әйтү дөресрәк бул. Устоз һәм теге укусы мөнәсәбәтләре ул бул икенче төрлерәк. Ә все-таки психологияда анда бер рәттә торырга кирәк.
сұрау беріп, кішінің қорашын нетеу, мына мен ұстаз, сен оқысы дейсаң, сен шулай ішлі, бұлай ішлі, но мен әйттім етінде, қайсыр мұсылманларда шумды талап, мә, сен мен бір, ней, нәсихат бір, мен шул етті. Аны да білерге керек, нәсихат бірдің, и кішіге, может, етті де қалыр. Ну, все-таки, консультация, психотерапия ғилімнәрін қорағанда, ол тиге мөнәсәбәттә булып, үнсә шундый мөнәсәбәтләр корып, терапевтические отношения дип әйтәләр бит инде, шун анда икенче төрлерәк. Но бар бер өлеше ул как, ну, русчалап әйткәндә, психообразование, әдәрәк остазлык бар, но ул тиге иң төп әйбер түгел инде. Күбрәге все-таки менә ярдәм итү, проводник, не посредник, а проводник. Шул дөресрәк, наверное, булыр. Рәхмәт. Инде бу урында сезнең шәхескә кайтасы килә. Чөнки менә безнең өстәлдә әле ике китап, берсе аның «Человек по своей природе» дип аталса, икенчесе «Благо искренности». Бу китапларның икесенең дә авторы сез. Сөйләп үтегез әле, зинһар, үзегез турында һәм гомумән менә сез ислам психологиясына ничек килдегез, китап язуга ничек килдегез? Башлап ибәргәндә исламга ничек килгәндә, күптән мин, Аллага шөкер, 2000 елдан бирле исламда, ну, аңа хәтлек бәләкәй сакта ук ислам белән кызыксынып килдем, әрәпсә ядырга өйрәнеп, Коръан сүрәләрен, минең зүрәти аңа булышлык итте инде. Әле теге 80-нче елларның адагында ук, әле теге исламга қораш өзгере башлағанда оқ, шулын әләгіп қалдым мен анда. Вот, шунан еліп уже 2000 елда, Аллаға шүкір, исламға кері қайтып. И шул ішінің башында оқ, мен ниндейдер мына ой, ислам психология, ислам психология, ниндейдер бір ой керіп йөреді, шунан мен түрлі ішлерді ішләдім. Менің бірінсі білімім бойынса мен юрист, вот, әлі ул эш беткәнгә яңа гына әле дип әйтәйек инде, параллель рәвештә шул психология белән булаша башладым. Әләп гел өйрәнеп килдем, өйрәнеп килдем. Шуннан бу менә беренче китап «Благо искренности» дигән китапны мин 2013 елны яза башладым икән, 12 елда. Яздым да бер 80 бит тирәсе и онытылды. Мин сизеп торам инде, это не, ну, не товарак дип әйтәйек инде. Вот, шуннан яра ул калды, шуннан 2013-14 мин нейде Акмулла университетында курсы переподготовки инданда Вани Фатхи Сафин деген менің ней ұстазым деп айтайын, психологияда менің психология кертіп берген кіші. И шуна әдірек түгі ниндейдер білім алғас, бұл китап әдірек үстелді, тағы бір 20-ләп бетін айырын үстеп қойған мұдарын, шуна тоже тұрып қалды, шуна шунан бір период мен тіге госслужбада ішіліп алдым. Ну, бар психология параллельні келді, әкірініп кіна. Тіге госслужбада бала бұға светінде асықтан асық сөйлеп болмай. Ну, одақ болмады. 2018-де мен уже тіге тұлысынса шул психология біне шоғылайна башлам. Тіге шул біне ассоциация. Ол бүтін әбір ұрыны болды енді. 18-де кеттім госслужбадан. Шунан крас біздің ассоциация барлыққа келді. Шумдағы Башқұртстандағы уәкіллігі етіп деген тәқдим болды енді. И шулан ұяда башладым, статьялар саға башлады, шул исламский психология бойынша тіге болған нендер тіге еліп келген бүтін ғилім деп әйтмеймін, ойлар, ой фікірлер, ойлап тіге китап, мәкәлләр болып кете башлады, шулан артабан барды-барды. Бұл китап ойлап үстеліп келді. И мына былтыр үшінші жылда енді нықлы ұялып бітірген болдым енді мен әні шул. Бұл екінші кітап ол мына шул бір 18-ші жылдардан берілі еліп келген түрлі ойлар, мәкәлелерінің дүйімләштіру, и әлбетте яңа көп кенә яңа ой фікірлер ялған уақытына келді енді шул. Бұл тіге менің бұл кешенең эске тормышы, внутренний мир шулай, эске дөньясы булай. Эске дөньясына бер турадан-туры караш инде. Менә нисек аңлайым, шуны ядырга тырыштым. Ну, тиге үзем уйлап сагырган әйберләр түгел.
мин кешенин эске дөньясын кеше үзе генә белә алмый. Ул теге Курәндә дә алган, сезгә теге кешенин рухы турында гыйлем әз генә бирелгән дигән, анысы бер әйбер, икенчесе шул кешенин эске тормышына нәрсә барлыгын Аллаһ Тәгалә белә. Ул бит инде намек, что син үзең нәрсә икәнен үзең белмәйсең, әлкем Аллаһ Тәгалә белә, шулай була, шул белгәнен белергә тиеш әйберне ул Коръәндә ялган бит. Шуннан мин үземә максат дип куйдым да, нәрсә ялган. И теге Коръәнгә бер тематический подход дип йөртелә инде ул. Менә бер теманы аласың да, Коръән нисек карай, ул нидер сорауларга. Менә кешенең эске тормышы, ага, анда рух, нәфс, йөрәк, күңел, менә шул темалар нисек Коръәндә и хадисләрдә әлбәттә нисек караш бар шуларына, ну бер теге структурага китереп китереп сагарга булдым инде. Ну монда теге как раз юридически менин не ярдәм итте, наверное, теге выстроить бер системага саларга, бер ниндер неге саларга ярдәм итте. Аллаһ шөкер, менә шул бер китап килеп чыкты. Хәр карасаң, ул теге һәр бер шул мин теге тырыштаган сорауны тагы бер 200 китап язарлык инде ул, уйлап карасаң, хәзер дәвам итеп, дәвам итеп. Кемдер, может, кайсы бер сорауларын үзем дәвам итермен, Алла берсе, кемдер менә теге бу китапны күреп калып, ул дәвам итергә булсын, хәер. Амин, шулай булсын. Инде очрашуыбызда азагына якынлашып килә һәм сезгә мөрәҗәгать итәм дигән менә бүгенге тапшыруны карадылар ди безнең тамашачылар. Кемнәрдер менә мөселманнарга психологик ярдәм күрсәтү ассоциациясенә мөрәҗәгать итәбез дигән кешеләр кайда мөрәҗәгать итә ала? Нинди ярдәм күрсәтә алалар? Сайт бар, islampsycholog.ru. Вот. Ну или ассоциация психологической помощи мусульманам дисәм, русалап сразу шул шундан итә, анда телефон прямой линии да бар, шунан теге горячая линия бар. Электронный язарга да була. Ну, анда теге төрле сораулар бар битинде. Общий сорауны язсаң, анда обязательно бирай психологны тәкъдим итәләр. Яхын Филюс белән күрешәсем килә дип язып ярсагыз, тоже конкретно мен әйбәрләр. Так что шулай. Рәхмәт. Филюс әфәнде, очрашуыбыз өчен зур рәхмәт. Шул кадәр фәһемле, кызыклы булды аралашу. Әлбәттә, инде сорауларның бер өлеше бирелде, икенче өлеше торып калды. Киләчәктә бәлки очрашуыбызны дәвам да итербез әле, чөнки бу тема үзенә күрә бик кызыклы һәм әлбәттә инде тамашачыларыбызга да фәһемле, файдалы булгандыр дип ышанасыбыз килә. Зур рәхмәт саҡырыуығыҙ өсөн. Мин теге бик ихлас күңелдән катнаштым. Әлбәттә, сораулар ул күп, мин үҙемдең дә сораулар күп, тема бик киң. Шуның өсөн беренсе бүлеге генә булыр инде бездән сорашкан. Артабан сорасақ бик әйбәт булыр, Алла бирсә. Рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, ихлас тапшыруының бүгенге кунагы ислам психологы Филюс Флюр улы Яхин булды. Инде сез дә үзегезне кызыксындырган, әнише икән ул мөселман психологиясы, нәрсә икән ул ислам психологиясы дип үзегезгә сорау бирәсез икән, һәм гомумән мин мөселман буларак психология белән кызыксына аламмы дигән сорауларга бераз гына булса да җавап тапкансыздыр дип ышанасыбыз килә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.